Кардиохирургия табиблары беренче тапкыр иң зур тамыр аортаны көчереп отыртты. Катлаулы операция барышы турында толырак хәбәрчеләребез язмасында. 8 сәгатькә сузылган катлаулы операция тәмам Олег Андреев Түбән Камадан сулыш алу авыраю сәбәпле китерелә. Аның үпкә эшчәнлеге бозылып, сыеклык тулган була. Табиблар йөрәк клапаннары зарарлануын ачыклый һәм эндокардит диагнозын куя. Когда тебе говорят, что еще процентное отношение жизни. Операция уңышлы чыгуы икеле дип әйтү, әлбәттә бик күңелле хәбәр түгел. Хәле бик авыр булуга карамастан операция уңышлы үтте. Ул 4 тәүлек реанимациядә ятты. Аннары атна ярым чамасы без пациентны тикшереп тордык. Клапаннар эшчәнлеге яхшырды, тискәре тәэсир ясаган сәбәпләр бетерелде. Иң зур кан тамырының бер өлеше донор протезга алыштырыла. Мондый төр операцияләр бик сирәк медицина үзәкләрендә генә үткәрелә. Гомографт – это уникальная технология. Она у нас запатентована и разработана. Гомографт, ягъни донор протез, уникаль технология. Ул Санкт-Петербургта уйлап табылды. Бер тәүлек тә үтмәде. Безгә дә китерделәр. Планлаштырылган операция булды. Авырый башлагач та Олег Андреев 40 килограммга ябыккан. Әмма яңадан туган кеше өчен бу зур югалту түгел. Мөршидә Җихан, Валентина Васильева, Татарстан яңалыклары.